Хәерле көннәр. Бүген мин сезнең белән ЕГЭ-га тәкъдим ителә торган тригонометрик тигезләмәләрен шишәрмен. ЕГЭ-да ул 12-нче номерда бара. Монда бар 2 өлештән тора. Беренче өлеше тигезләмәне шишегез дип атала. Икенче өлеше шишелештән менә бирелгән кисемтәгә керүче тамырларны чалап алырга кирәк. Һәрберсе берәр балл. Шуңа күрә монда берәр җирдә хата ясасагыз, бу бирем саналмый инде. 0 балл булачак. Шуңа күрә әйдәгез әкренләп кенә ничек кулланабыз тригонометриядан тигезләмәләрне ничек шишәбез, искә төшерик. Беренчедән, әгәр ниндидер катлаулы бирем икән, монда синуслар, косинуслар кулланыла икән, сезнең монда төп максат бөтен биремнәрне бер якка күчереп, аларны тапкырлаучыларга таркатырга. Ул сезнең беренче максат. Шуңа күрә монда бар безнең синус. Синус 3-нче дәрәҗәдә дип атала. Синус x-ның кубы. Монда бар косинус. Ләкин аның аргументы буларак x түгел, x минус 5π бүленгән 2. Шундый саны бар. Шуңа күрә без беренче очракта башлыйбыз менә уң ягыннан. Монда косинус, менә бу алудан котылабыз, да? Без монда хәзер аргументны x аша гына күрсәтәбез. Моның өчен безнең бар формула косинус альфа алам бета. Менә шундыйрак формула. Бу формулалар плюс белән ул безнең ЕГЭ-ның бланкында бар. Тышында минус белән үзегез аңларга кирәк инде, аны истә калдырсагыз яхшырак булыр. Монда без алыштырабыз гына, монда плюс урынына минус язабыз, минус урынына плюс. Шулай. Бу була косинус альфа, косинус бета плюс синус альфа, синус бета. Монда минус булганда монда плюс булганда монда синус. Косинус өчен менә шулайрак. Бу формула куллансак, менә моның уң ягына килеп чыга безнең косинус альфа урынына x язылган, бета урынына 5π бүленгән 2 саны язылган. Монда килеп чыга косинус x тапкырлыйм, косинус 5π бүленгән 2. Кушам синус x тапкырлыйм, синус 5π бүленгән 2. Хәзер искә төшерәбез. Безнең менә бу тригонометрик әйләнә. Бу әйләнәдә 5π бүленгән 2 кайсы ноктага туры килә? Безнең 0 моннан башлана. Бу безнең уңай як. Уңай якка без 5π бүленгән 2 ераклыгына барабыз. 5π бүленгән 2 бу 2 һәм тагын ярты π. Менә монда килеп чыга, бу ярты π, монда 1π, монда 2π, 2,5 менә монда туры килә. Без менә 0-дән башлыйбыз моннан. Шулай килә монда. π бүленгән 2, π, 3π бүленгән 2, 2π, 2,5. То есть 2,5π менә бу ноктага туры килә. Монда 5π бүленгән 2, яки булай дип язам, 2π кушам, π бүленгән 2. То есть 2π һәм тагын ярты π, 2,5. 2,5 бу 5 бүленгән 2-гә тигез була. Менә бу ноктага. Бу ноктаның бар 2 координаты. Беренче координаты ул безнең косинус дип атала, икенче координатасы синус дип атала. Бу әйләнәнең радиусы 1. Шуңа күрә бу ноктаның координаталары 0 һәм 1. Яки косинус 5π бүленгән 2 0, синус 5π бүленгән 2 тигез 1-гә. Һәм шушында куябыз менә монда. Бу сан урынына 0 куябыз, бу сан урынына 1 куябыз. Килеп чыга косинус x тапкырлыйм 0, кушам синус x тапкырлыйм 1, яки синус x. Менә беренче эш буларак без монда аргументта 5π бүленгән 2-дән котылдык. Безнең
ул тотылганнан соң менә бу уң як синус x-ка тигез була, яки безнең шундый тигезләмә 4 синус 3-нче дәрәҗә x тигез синус x. Вот. Хәзер синус x-ка бүләргә ярамый. Без барысын да бер якка чыгарабыз. 4 синус 3-нче дәрәҗә x алам синус x тигез була 0. Һәм моны тапкыр чыгышка таркатабыз. Монда синус x j тышына чыга. J içinde кала 4 синус 2-нче дәрәҗәдә x минус 1. J içinde безнең килеп чыга квадратлар аермасы, яки шундый формула язып куям. А квадрат минус b квадрат. Килеп чыга a алам b, a кушам b. Кулланабыз хәзер бу формуланы. Һәм безнең сул якта килеп чыга синус x тапкырлыйм. 2 синус x минус 1. Монда 1 квадрат дип күз алдына китерәбез. 2 синус x кушам 1. Орысы да тигез була 0-га. Безнең тапкыр чыгыш 0-га тигез икән. Кайсыда булса, бер тапкырлаучы 0-га тигез булырга тиеш. Яки синус x 0-га тигез була, яки 2 синус x алам 1 0-га тигез була, яки 2 синус x кушам 1 0-га тигез була. Менә 3 безнең очрак бар. Хәзер шул 3 очракны тәфсилләп карарбыз. Дәвам итәбез. Беренче тигезләмә синус x 0-га тигез. Без аны әйләнәдә ясасак, менә безнең вертикаль туры бу синуслар турысы. Синусларда 0-га туры килә торган соннар, аларның икенче координаталары 0, ләкин ул нокталар әйләнәдә булырга тиеш. Менә бу 2 нокта. Бу 2 ноктаның икенче координация y-лары дип әйтик, 0-га тигез. Ул икенче координация синус дигән сүз. Менә бу нокталарга туры килүче соннарны язабыз. Без x-ны соннар күчәре дип карасак, менә шулай итеп у нас шулай итеп уралган. Менә бу әйләнә өстенә монда бар 0, аннан соң ярты әйләнә π, аннан соң тагын тулы әйләнә 2π, 3π. Һәм менә шулай итеп шушы нокталарга туры килүче бүтән соннар да безгә туры килә. Аларны кыскайтып язсак, x тигез була π n тапкыр. N теләсә нинди төгәл сан. Ул уңай да булырга мөмкин, тискәре дә булырга мөмкин. Тискәре булса, менә 0-дан без астка китәбез. Менә монда минус π була, минус 2π. Менә бу безнең бүтән чишелеш. Монда x1, x2 дип язмагыз. Бу безнең әле бер генә сан түгел, монда безнең чиксез күп сан. Ничә n бар, шуның кадәр x бар. Монда серия дип аталарбыз. Менә бүтән соннарның күплеге. Хәзер алыйк булсын. 2 синус x алам 1 тигез була 0. Моннан синус x-ны табабыз. Синус x килеп чыгачак 1 бүленгән 2. Шулай ук әйләнәдә ясасак, менә синуслар күчәрен генә ясыйм. Безнең монда 0, менә монда уртасында 2-дән 1. Аңа туры килүче 2 нокта бар. Бу 2 ноктаны без таблицадан табабыз. Без узган дәрестә инде ул нокталарның аңа туры килүче соннарны тапкан идек. Бу якка 1 сон монда π бүленгән 6, икенче якта 5π бүленгән 6. Бу бүтән санда түгел, бу 2 сон. Ләкин шушы ноктага туры килүче чиксез күп сон бар. Без аларның барысын да язарга телибез икән, язабыз. X π бүленгән 6 яки аннан 2π-га аерыла, яки бер оборот, бер әйләнә узабыз, икенче әйләнә, өченче әйләнә, шул ук ноктага туры килә икән, ул безнең җавап булып торачак. Аның синусы 2-дән 1-гә туры килә. Шуңа күрә без монда 2π-ны n тапкырлыйбыз. N төгәл сан. Z тамгасы белән билгеләнә төгәл сан. Яки x
5p бүленген 6 ноктасына туры киләчәк монда әйләнәгә. Һәм аннан аерылырга мөмкин. Монда 2p n тапкыр. n түгелсең. Ой чагында менә бу яки сүзен кушмыйча, аның урынына менә мондай тамга кулланалар. Бу безнең система түгел. Система булса һәм булырга тиеш. Бу һәм икенчесе. Әгәр менә шушындай туры пычмаклы тамга бар икән, без монда без табылган соннарны берләштерәбез. Мондагыларны аларга өстибез буларын. Яки дип атала. X буларга тигез, яки X буларга тигез. Хәтта берсе дөрес буларга тиеш буларның. Һәм өченче моннан килеп чыга синус X. Минус 1 бүленгән 2. Монда безнең әйләнә бар. Әйләнәдә табабыз минус 2дән 1. Һәм аңа туры килүче нокталарны. Biz монда уңай соннарга тапканбыз икән. Менә 0дән 2нче якка аларның тискәреләрен генә кулланырга мөмкин. Минус p бүленгән 6 монда минус 5p бүленгән 6. Минус 5p бүленгән 6 урынына кой чагында 7p бүленгән 6 кулланалар. Шул ук ноктага туры килә 7p бүленгән 6. Ләкин булар бер үк сан түгел, алар әйләнәдә берсе өстендә икенчесе тора. Монда минус 5p бүленгән 6 булса, 7p бүленгән 6 менә булай. Üstten караганда без әйләнәдә менә бу ноктаны гына күз алдына китерәбез. Менә монда. Вот. Барысында бергә язса, килеп чыга x тигез була минус p бүленгән 6 кушам 2pn n төгәл сан, яки x минус 5p бүленгән 6 кушам 2pn. Не шулай. Аннан соң без берләштерәбез. Бу нокталарны бөтенесен бергә берләштерәбез дә җавапка язабыз. Җавап дип язганда x тигез була дип язмыйбыз, килеп чыккан нокталарны гына язабыз. Монда бар төрлечә. Яки сез бу нокталарны менә минем язган сыман гына итеп һәрберсен язып чыгасыз. Яки аларны берләштерергә дә мөмкин. Менә күз алдына китерегез. Хәзер бу әйләнәне монда, бусында монда куйсак, безнең бер әйләнәгә күчерсәк бөтен нокталарны да, безнең килеп чыга менә шушылай нокталар. Күз алдына китерегез. Менә бу p бүленгән 6 белән минус 5p бүленгән 6, алар бер диаметрга туры киләчәк. То есть аларның нокталары. Бу ике нокта учларында, бу икенче бер диаметрның учларында. Диаметр ул әйләнәнең яртысы. Менә монда ераклык 1p, монда да ераклык 1p. Менә минус 5p бүленгән 6 белән p бүленгән 6, әгәр без аны турыда ясасак, менә турыда, монда минус 5p бүленгән 6, аннан соң p бүленгән 6. Менә бу нокталарның арасы p-га тигез. Һәм һәрбер p-дан соң безнең берәр нокта килеп чыгачак. Яки бу нокта, яки бу нокта. Шуңа күрә мин бу ике тигезләмәнең чишелешен берләштерә алам. Ничек берләштерә алам? Менә монда 2pn дип язмыйм. Әгәр мин аны pn дип язсам, миңа бу күплеккә минус 5p бүленгән 6 да туры киләчәк. N менә минус 1 булса, 2 юкка чыга, минус p. P бүленгән 6 алабыз p, килеп чыга минус 5p бүленгән 6. Шуңа күрә мин шулай итеп язам. Монда язык башта беренче күплекне pn n төгәл сан, аннан соң p бүленгән 6 кушам pn n төгәл сан. Бу безнең ага туры килә инде. Һәм минус p бүленгән 6 кушам pn n төгәл сан. Бу күплекләрнең арасында нокта өтерле нокта, монда азакта нокта куйдык. Бу безнең менә җавап шулай языла. Әгәр монда берләштермәсәгез pn итеп, һәрбер
һәрбер күплекне айрым-айрым менә шулай итеп язып чыксагыз да була. Алай ул тоже хата түгел. Монда дөрес җавап бөтен нокталарын да кертергә кирәк. Хәзер бу тигезләмәнең икенче өлешенә күчәбез. Икенче өлеше табылган күплектән, менә без аны яздык, һәр җавап бар. А өчен сайлап алырга кирәк 3π бүленгән 2 белән 5π бүленгән 2 арасындагы нокталарны. Әйдәгез без бу кисемтәне әйләнәгә күчерәбез. Безнең бар әйләнә. Һәм монда 3π бүленгән 2 кайсы төштә тора? Менә монда безнең 0, 0дән башлыйбыз. Аннан килә монда уртасына. Монда π бүленгән 2, монда π, монда 3π бүленгән 2. 3π бүленгән 2 менә шушыннан башлана. 3π бүленгән 2, то есть 1,5π. Монда әйләнә, бер әйләнә узгач, монда 2π, 0 түгел хәзер, монда 2π китте. 2π, монда 2,5. Менә 5π бүленгән 2 була. Без инде аны тапкан игендә беренче мәсьәләне чишкәндә. Шуңа күрә килеп чыга, безнең менә моннан башлана. Башланган җирдән ахырга хәтле менә бу нокталарны буйыйбыз. Менә чишелештә Б өлешендә менә шундый рәсем ясыйбыз. Монда башланган ноктаны язып куябыз, ахырын язып куябыз. Башын һәм бу кисемтә, әгәр без аны турыда карыйбыз икән, турыда бу кисемтә, әгәр әйләнәгә күчергәч, әйләнәнең яртысы буялган килеп чыга. Һәм без тапкан инде нокталар, менә мондагы нокта, менә моны уртасыннан -1 бүленгән 2-гә туры килешә нокта. Һәм менә мондагы нокта 1 бүленгән 2-гә туры килә. Бу нокталарның, менә монда без аны шулай итеп калын итеп буяп куйдык. Сез үзегезнең дәфтәрегездә шулай ук ясыйсыз, шулай итеп калын итеп буйыйсыз. Һәм монда язып куярга кирәк саннарны. Ләкин бу саннар π бүленгән 6 белән -π бүленгән 6 түгел. Π бүленгән 6 белән -π бүленгән 6 алар 0 янында ята. Безнең нокталар 0 янында түгел, безнең нокталар 2π янында ятырга тиеш. Яки 2πгә кушабыз π бүленгән 6, яки 2πдән алабыз π бүленгән 6. Шуңа күрә без монда 2πне өстәп куйсак, безнең килеп чыга безнең саннар. Там бер кат аңлатам. Менә без xлар күчәрен әйләнәгә шулай итеп урап куйган идек. Күз алдына китердек. Безнең монда безнең 0 булса, π бүленгән 6 0-га якын монда, -π бүленгән 6 монда. Ләкин бу нокталардан тыш безнең өстенә туры килә торган тагын нокталар бар. Булай. Бу нокталар алар безнең чишелеш шул ук вакытта. Менә әгәр башласак, менә безнең 3π бүленгән 2, 1,5π моннан башлана. 5π бүленгән 2 монда бетә. Менә бу өлеше, менә буялган өлеш, менә монда әйләнәдә шулай итеп ясалган. Без бу әйләнәне хәзер кырыйдан карыйбыз, менә булай итеп. Бу xлар күчәре менә шулай итеп уралган анда. Безгә менә кирәк 0 түгел, менә монда 2π саны, менә 2π саны, 0 өстендә 2π саны, -π бүленгән 6 өстендә, менә бер этаж өскә менәбез, менә монда -π бүленгән 6 кушам 2π. Чөнки безнең бу ноктадан бу ноктага ераклык 2π, менә шулай. Шул вакытта π бүленгән 6дан монда, менә бер этажга менәбез икән, без монда 2πны өстәп куябыз. Менә бу рәсем Б өлеше өчен 1 балл аларга җитә. Менә шушы рәсем. Бу рәсемдә нәрсә булырга тиеш? Менә монда xлар күчәре безнең косинус күчәре, y-лар күчәре бусы синуслар күчәре. Монда безнең бар кисемтәне без менә шулай итеп буяп куйдык. Кисемтәнең очлары язылган. Безнең тигезләмәнең чишелешләре буялган, менә нокта буларак, һәм ул нокталар янында аның саннары, нинди сан туры килә, алары язылып куелган. Шул саннарны аннан соң җавапка гына күчерәсез. Монда Б өлешендә шушы саннарны язып кына куясыз. Монда уртак уклаучы китерсәгез дә була, китермәсәгез дә була. Аннан күп нәрсә үзгәрми.
Язырға мөмкин 2,6-1 деп. Яки мұны ортақ оқылауша кетірсәгіз 13 пи бөлінген 6 деп. Аннан соң 11 пи бөлінген 6 бұсы 12 пи бөлінген 6-дан олабыз 1 пи бөлінген 6. Аннан соң 2 пи орталарында. Міне 3 санны yazып қойдым. Нұқта бұлар міне Б үшін жауап. Шулай етіп біздің міне 2 балға міне шундай шешелеш. Бірінші өлішін қарадық, міне қар екінші өліші. Екінші өліші үшін міне шушындай ресім жасасағыз, шул жетерлік бола. Едегіз тағын бір мәселе қарайық әлі. Міне мұнда шулай А өліші бар, Б өліші бар. А өлішінде тегіземені шешерге, Б өлішінде тамырларын сойлап аларға берілген кесімтелі. Нендей функциялар бар? Мұнда бар 2х, мұнда аргументі 2х. Мұнда аргумент пи бөлінген 2 олам х. Қазір бұл 2 тригонометрик функцияның аргументларын х ясайбыз. Бұның үшін косинус 2х үшін біздің формула бар. Ол формуланы қарай аласыз. Заданияларының бланкларында ол бар. Шундай формула. Һәм синус айырманықы yazып қойым мен. Синус альфа олам бета. Альфа бета тілесен ендей сан болырға мүмкін мұнда. Бұл келіп шыға синус альфа тапқырлым косинус бета. Олам косинус альфа тапқырлым синус бета. Мұнда иқтибар болғыз, мұнда синус болғанда минусқа минус тұр келе, плюске плюс тұр келе. Шоң көре бұл косинустан айырмалы. Косинусларынан керісінше мұнда минус үшін мұнда плюс тұр келе, мұнда плюс үшін мұнда минус тұр келе. Қазір шундай біздің формула. Қоланабыз синус пи бөлінген 2 минус х-қа. Синус альфа орнына пи бөлінген 2 yazабыз, бет орнына х yazабыз. Келіп шыға синус пи бөлінген 2 косинус х. Алабыз косинус пи бөлінген 2 синус х. Қазір еленеді кезгене табабыз пи бөлінген 2-ні. Міне мұнда нұқта. Бұл нұқтаның бар 2 координатасы. Біріншісі 0, екіншісі 1. 0 ансы косинус 1 синус. Яки косинус пи бөлінген 2 біздің 0. Синус пи бөлінген 2. Бірге тегіз. Бұл координатылар бұл косинус һәм синус. Һәм шында қоябыз. Келіп шыққан формулаға қоябыз. Мұнда 1 тапқырлым косинус х. Олам 0 тапқырлым синус х. 0-ге тапқырлаған үліші 0-ге тегіз болайынды. Мұнда келіп шыға косинус х. Шоң көре, қазір қоябыз бұл тегізлемеге. Косинус квадратта х олам синус квадрат х минус марасында 2 косинус х қошан 1 тегіз бола 0. Лекен мұнда біздің бар түрлі функциялар. Бар косинус, бар синус. Бізге косинус білен синусны бір сорасынан бір сорша екіншесін көрсәтерге бір оңайлы түгел. Міне квадратлары аларының бек яқшы формул білен көрсәтілі. Яки біздің бар косинус квадрат х қошам синус квадрат х тегіз бола 1. Міне бұл біздің основной тригонометрический тождество деп айтабыз руша. Төп тригонометрик тегізлеме деп атала. Бұл тегізлеменің мәғнәсі нешек? Мұнда ейлені, мұның радиусы бірге тегіз екен. Мұнда недедір? Координатылар бар екен. Аның x1, y1. Бұл координатыларының квадратлары бұл гипотенузыға тегіз болашағы. Мәселен, бұл x1, бұл y1. Бұл теоремі Пифагор теоремісіне ейлені. Лекен x1 квадрат, қошам y1 квадрат, тегіз бола 1 квадрат. Бұл теорема Пифагора. Пифагор теоремісі. Шундан ғына олына тұрған теорема бұл. Шон көре біз бұл теореманы қолланырақ, яки синус квадрат
x-тан яки косинус квадрат x-тан берсе аша икенчесен күрсәтергә мөмкин. Бу очракта безгә уңайлы синус квадрат x-тан котылырга килеп чыга безнең. Синус квадрат x тигез була 1 минус косинус квадрат x һәм менә монда синус квадрат x урынына куябыз. Игътибар булыгыз, менә бу минус, менә бу ягының x-не дә кагыла. Бергә генә түгел, монда да. Шуңа күрә аны җәйләр өчен алыгыз. Беренче очракта. Косинус квадрат x алабыз. 1 минус косинус квадрат x там арасында 2 косинус x кушам 1 тигез була 0. Һәм моннан соң безнең җәйләрне ачкач килеп чыга. Монда косинус квадрат x бу минус белән бу минус берсен-берсе бетерәләр дигән плюс була 2 тапкыр косинус квадрат x. Монда бар минус 1, монда бар плюс 1, берсен-берсе бетерәләр. Минус там арасында 2 косинус x тигез була 0. Не. Моннан косинус x-ны җәй тышына чыгарсак, җәй эчендә кала 2 косинус x ала там арасында 2 тигез була 0. Тапкыр чыгыш 0-га тигез. Моннан язабыз яки косинус x 0-га тигез, яки 2 косинус x минус там арасында 2 0-га тигез. Менә икесенең берсе кулланыла. Менә монда дәвам итәрбез хәзер. Косинус x 0-га тигез, яки косинус x там арасында 2-не 10-га чыгарып 2-гә бүлсәк, килеп чыга там арасында 2 бүленгән 2. Менә яки беренче уравнение тигезләме, яки икенче тигезләме. Алыйк әле. Безнең әйләнәдә косинуслар күчәре, безнең менә бу горизонталь күчәр. Анда бар 0, анда бар там арасында 2 бүленгән 2. Күз алдына китерегез, там арасында 2 бүленгән 2 якынча 0,7 дип. Якынча 0,7. Шуңа күрә ул уртадан әзрәк уңгарак алыгыз аны. Прям уртасыннан алмагыз. Үзегезгә уңайлырак булыр. Менә хәзер карыйбыз. Монда туры килә торган соннарны, аларның беренче координаталары 0-га туры килә торган. Менә бу 2 нокта. Там арасында 2 бүленгән 2, менә бу 2 нокта. Һәм таблицалардан күрәбез. Бу нокталар туры килә. Монда менә безнең пи бүленгән 2, монда минус пи бүленгән 2, монда пи бүленгән 4, монда минус пи бүленгән 4. Монда берәр сон гына язылды, ләкин сез җавап язганда бу нокталарның бөтен соннарын да бу нокталарга туры килүче бөтен соннарын да язарга тиеш. Шуңа күрә бу 2 ноктаны бер параметр аша күрсәтәбез. Параметр инде безнең теге счетчик дип атала. Санаучы x тигез була пи бүленгән 2 кушам пи тапкырлыйм n дип язсам, n төгәл сан. Булай итеп язганда n ләкин 1-гә тигез булганда пи бүленгән 2-дә пи-гә арттырабыз. Пи-гә арттырсак, без менә бу ноктага киләбез. Бу минус пи бүленгән 2 түгел, 3 пи бүленгән 2. Әгәр минус 1 дисәм, артка киләбез дә минус пи бүленгән 2 табабыз. 2-гә арттырсам, без пи бүленгән 2-дән бер оборот бирәбез дигән, бер әйләнә яңадан пи бүленгән 2 ноктасына туры килә. Ләкин ул инде икенче катка күчә. Икенче катка. Бу нокталар безнең әйләнәдә бер генә нокта, шуңа күрә аларның периодлары 2 пи була, аларны аерым-аерым язабыз. Минус пи бүленгән 4 кушам 2 пи n тапкыр дип язам. Һәм икенчесе пи бүленгән 4 кушам 2 пи n дип язам. Монда барысына да n язарга мөмкин, ләкин система дип язсак, менә монда шулай система тамгасы куйсак, монда параметрларны үзгәртергә кирәк. Анда бер төрле кулланырга ярамый. Берсе n булса, икенчесе m булыр, өченчесе k булыр. Шуңа күрә монда әгәр төрле итеп аласыз икән, бер кайчан да ялгышмыйсыз, мөмкин барысын да төрле итеп алырга. Менә бу килеп чыккан соннар күплеге безнең җавап булып торачак. Бу җавап
A бүлігі үшін келіп шыға A. Язабыз шулай етіп кәне. X тегіз болады деп yazмаймыз. Пи бүлінген 2 қошам пи n деп. N түгел сан. Нұқталы өтер. Аннарысын язабыз. Міне мұнда қой шағында бұлай тұрып язалар. Плюс-минус деп язалар. Плюс-минусны месіні көп қоланырға тәқдим етмейм. Лекен плюс-минус деп язасыз екен, ол да хата түгел. Бұлай тұрып язарға мүмкін. Ол міне шулық мәғінәді енді. Яки минус, яки плюс деген сөз енді ол. Міне біз аны бұлай тұрып та язып қойарға мүмкін. Бұлай тұрып язсақ, бұлай да дұрыс бұла. Лекен мен сізге тәқдим етем, плюсны айырым язарға, минусны айырым. Өзіңізге бұталмасқа оңайлырақ болар. Әйдәгіз қазір көчек Б үлішіне. Б үлішінде сіздің бар міне бұл кесімте. Бұл кесімтені көз алдына кетіру үшін башта біз бұл X көшерін ұрайбыз. Көбеттіріп ұрарға да мүмкін. X көшері. Бізге керек минус 4 пи, шоң көрі біз үстен башлайым. Міне мұнда 0. Bir eyleni osqa düşsen, bir etaj деп әйтегеніміз мұны еме, минус 2 пи. Тағын бір этаж осқа түшсек, минус 4 пи. 0 астында міне 2 қот түшсең, минус 4 пиге келіп шығады. Бұл біздің башлана тұрған, кесімтәнің башы. Башылына қам, шунан шулайтыр бұйы башлайбыз. Қойда біте, бұл минус 2,5. Міне минус 2,5, ол міне мұнда біздің минус 3. Минус 3 пи білен минус 2 пи арасында минус 2,5. Міне мұнда біздің біте. Міне бұл минус 5 пи бөлінген 2. Міне бұл нұқта. Міне шуан қадар біз аны бұйыбыз. Қам етегіз көз алдына кетерек біздің шешілешлер көплігі нешік ясала. Біздің міне мұнда бар пи бөлінген 2 міне мұнда. Лекен пи бөлінген 2 гіне түгел, аның астындағы бүтін нұқталар да шешіліш болып келе. Міне мұнда келеміз, мұнда бек яқын болды, бек яқшы түгел. Міне бұл нұқта аның астында тағын асқа түшәбіз деген. Міне бұл нұқта аның астында қам асқа түшәбіз, тағын да бар. Міне бізге міне бұсы тұр келе екен. Пи бөлінген 2-ден 2 этаж, 2 қуат асқа түшәбіз. Міне 1 қуат, 2 қуат. Яки бұл нұқта пи бөлінген 2-ден олабыз 2 пині 2 тапқыр. Минус 4 пи. Минус 4 пи. Тағын бұлай тұрбаңларға бұла. Міне 0-ден пи бөлінген 2, міне бұл кесімтәні солсақ, біздің мұнда пи бөлінген 2-ге келеміз. Егер минус 4 пиден башлы біз екен, минус 4 пиге тағын пи бөлінген 2 қошылар, міне бұл ерақытта, міне бұл сан келіп шыға. Бек яқшы. Қазір екінші яққа минус пи бөлінген 2 келіп шықсын, міне мұнда минус пи бөлінген 2. Аның үстіндегі нұқта да бар. Бізге ол нұқтаны керек түгіл, шоң көрі біз аны язмайбыз дағы. Мұнда минус пи бөлінген екені ясадым мен. Шоң көре мұнда тағын ясым. Міне аның астында бар нұқта. Бұл нұқта келіп шыға минус 5 пи бөлінген 2. Хәм ол мұнда язылған. Мен әнді яңадан язарға керек түгіл. Лекен бұл нұқтаны мен шулай тұрып қолын етір бойым. Көрініп тұрсын, бұл менің мәселенің шешілеші болып тұра. Хәм бар тағын міне бұндай нұқталар. Пи бөлінген 4, минус пи бөлінген. Міне пи бөлінген 4 бұл яқта. Міне бұның ортасында бұлайында 0 білен пи бөлінген 2 арасында пи бөлінген 4. Аның астында нұқта бұл, аның астында бұсы. Бұл нұқтаға келу үшін яңадан пи бөлінген 4, алабыз 4 пи. Міне бұл нұқта. Хәм минус пи бөлінген 4-ке тұр келе тұрған нұқта. Анысы біздің бұялған орынға тұр келмей. Шоң көре келіп шықты біздің міне кесімтәнің башы, кесімтәнің ақыры, хәм 3 нұқта. Міне 1, 2, 3. Ол 3 нұқтаның янында ол нұқтаға туры келе тұрған сон язылған. Хәм шул сонларны шундай ук рәсемнән, менә бу рәсемнән мен аланы күчереп язам җавапка. Монда язам Б дип. Әйдәгез башлыйк. Пи бүленгән 4 алам 4 пи дип. Монда язым уртак ваклаучыга китермәдем, ләкин шулай итеп язсагыз дагы җитә. Аннан соң пи бүленгән 2 алам 4 пи дип. Һәм соңгы нокта монса инде язылган минус 5 пи бүленгән 2 дип. Буларны туры китерсәгез, монда инде аңлашыла, минус 3,5
пи, булса инде минус 4-3 пи. Аларны алай итеп язсагыз да була. Мөмкин дистичный дип атала инде ваклаучыга китерсәгез дә була. Башка мәсьәләләрне чишкәндә шундыйрак алгоритмны кулланабыз.